Сандыкта яткырмагыз, диде. Уеннарга киеп бар, диде. Менә шуңа күрә бүген ярадымы, ярамадымы, шуны киеп килдем. Анамның, әниемнең 1945 елда үзе тукып теккән күлмәге, 45 елда үзе теккән айлапкысы, тамакса белән сүрәкәм калды җырак әбиемнән. Бу тамакса бик иске инде, 1842 ел елгы монеталар, чистое серебро, тагын ничәдер процент золото дип тә язылган. Бу җырак әбиемнән калган. Ә монысы кайнана белән әниемнән калган. Керәшен тамырларыгызны югалтмагыз дип әйтеп калдырды кайнанам.